Анкарада 14 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 3 ноябрь дүшәмбе сез турыдан туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Тюрксат 3А һәм Тюрксат 4А иярченнәре белән 3w.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Газа хөкүмәтенең матбугат хезмәте 10 октябрьдә башланган утны туктатудан бирле Израильнең аны 194 тапкыр бузуын белдерде. Әлеге хезмәтнең җитәкчесе Исмагыйль әс-Сабабита җиткергәнчә бузуларга килешү нигезендә билгеләнгән сары сызыкның аръягында һөҗүмнәр, ут ачу, бомбалау һәм медицина ярдәмнәренең киртәләнүе керә. Ул Израильнең гуманитар ярдәм конвойларын һәм Рафах чик буе капкасын әле һаман чикләвен дә үсүзләренә өстәде. Рөхсәт бирелгән 13200 йөк машинасыннан бары 3200 генә Газзага кергән. Бу расланган күләмнең 24% тирәсе. АКШ башы Дональд Трамп атом төш коралы сынавы уздыручы бердән-бер илнең Төньяк Корея булмавын, Русия һәм Кытайның да андый эшчәнлекләрен арттыруын алга сөрде. Русия сынау уздыра һәм аны киңәйтә, Кытай да шулай ук. Тик беркем дә бу турыда сөйләшми, диде Трамп. CBS каналының 60 минут тапшыруында чыгыш ясаган ил башы АКШ армиясенә 30 елдан артык вакыт узганнан соң кабат атом төш сынауларын башлау күрсәтмәсе бирүен җиткерде. Ул коралларның дөрес эшләвенә шик калмасын өчен тестларның кирәкле булуын әйтә. Трамп АКШның искиткеч атом төш көченә ия булуын ассызыклады һәм Русия белән Кытайның да кораллануын тизләтүен белдерде. Трамп Венесуэладагы хәрби объектларга һөҗүмнәрнең тиздән була алуы турында матбугатта урын алган хәбәрләрне кире какты. АКШ башы Дональд Трамп Венесуэла лидеры Николас Мадуроның көннәре санаулы булуына ишарәләде һәм бу Кариб диңгезендә АКШ хәрби көчләренең артуы белән киеренкелек көчәйгән мәлдә. Якшәмбе көнне CBS Newsның 60 минут тапшыруында алып баручы Нора О'Доннелл Трамптан Мадуроның ил башы вазифасындагы көннәре саналганмы дип сорады. Әйе, минемчә шулай дип җавап бирде ул. Шул ук вакытта Венесуэлага каршы сугыш башлау мөмкинлеген кире какты. Шулай да Трамп Венесуэлага коры җир өсте һөҗүмнәре турындагы сорауга туры җавап бирмәде. Мин моны эшләргә теләмәс идем, дип әйтте ул өстәмә мәгълүмат җиткермичә генә. Җомга көнне Трамп Венесуэла эчендәге хәрби корылмаларга һөҗүмнәр тиздән булырга мөмкин дигән матбугат хәбәрләрен кире какты һәм бу мәсьәләдә карар кабул итмәвен әйтте. Халыкара миграция оешмасы Суданның Төньяк Кордофан төбәгендәге Бара һәм Руваба шәһәрләреннән 1205 кешенең, Көньяк Кордофандагы Әл-Абасия һәм Деламидан исә 360 кешенең хәвеф-хәтер арту сәбәпле яшәгән урыннарын ташлап китүен белдерде. Төркемнәр моны махсус күзәтү матрицасы программасы нигезендә ачыклый. Яшәгән җирләрен ташлап китүчеләр Суданның башка шәһәрләре һәм авылларына күченгән. Иран, Израиль һәм АКШның һөҗүмнәрендә зыян күргән атом төш объектларын торгызачагын белдерде. Бу белдерү арадашчы Оманның Тәһран һәм Вашингтонны тукталып калган дипломатиягә җан өрергә чакырган чорга туры килде. АКШ башы Дональд Трамп һөҗүмнәрнең Иранның атом төш программасын юк итүен алга сөрде, тик чынлыктагы зарарның күләме әле һаман билгеле түгел. Иран илбашы Мәсүд Пазашкиян илнең атом төш объектына зиярәте вакытында җимерелгән корылмаларның элеккегесеннән тагын да көчле рәвештә кабат төзеләчәген сөйләде. Төркия Тышкы эшләр министры Хакан Фидан ПКК террорчы оешмасының бары Төркиядә түгел, Гыйрак, Сүрия һәм Иранда да эшчәнлекләрен туктатуының региональ тотрыклылык һәм иминлек өчен зур әһәмияткә ия булуын белдерде. Ул Багдадта гыйраклы вазифадашы Фуат Хөсәен белән бергә чыгыш ясады һәм ПККның үзен таркату карарының уңай адым булуын әйтте. Оешманы басып алган төбәкләрдән тулысынча чигенергә чакырды. Фидан террорсыз Төркия процессына басым ясап, Багдад белән тирәнәйгән хезмәттәшлек һәм Гыйракның үзәк һәм төбәк идарәләре белән якын координацияны мактап телгә алды. Афганстан зурлыгында җир тетрәү нәтиҗәсендә ким дигәндә 20 кеше һәлак булган, 320 тирәсе яраланган дип хәбәр итә илнең сәламәтлек саклау министрлыгы. Зилзилә якшәмбе җирле вакыт белән кичке 20 сәгать 30 минутта Мазари-Шәриф шәһәре янында 28 километр тирәнлектә булган дип хәбәр итә АКШ геологик тикшеренү хезмәте. Германия геологик тикшеренү үзәге моңарча җир тетрәү көчен 6,4 балл дип бәяләгән иде.
31 августта Афганстан тарихында ең көп корбаннар китерген жер тетрәү күзәтелде. Көнчыгыш төбәктә 6 балл зурлыгындагы тетрәү нәтиҗәсендә 2200дән артык кеше һәлак булды. Бу соңгы хәбәрләр иде. Мең еллыкның беренче ширеге. Яңа 1000 еллыкта Америка Кушма Штатларындагы ил башы сайлавын барлык илләр якыннан күзәтте. 4 елда bir тапкыр ноябрь айында узучы бу сайлау үзе белән беренче көн дәвам иткән билгесезлекләр алып килде һәм бәхәсләр тудырды. Беренче тарткалашу конфликт 2000 елның 7 ноябрендә җумһуриятчы намзәт Джордж Буш белән демократ кандидат Альберт Гор арасында барлыкка килде. Бу сайлау ярышында тарихта күренмәгән вазгыять күзәтелде. Качаклар күп яшәгән Флорида штаты сайлау нәтиҗәләрен билгеләде. Буштың көндәшен кечкенә аерма белән узу аркасында Флоридада тавышларны берничә тапкыр санатулар һәм арага кергән Америка югары мәхкәмәсе 12 декабрьдә сайлауда Буштың җиңү яулавын игълан итте. Әлеге ил башы сайлауында 1888 елдан бирле беренче тапкыр ил башы намзәте ил күләмендә күбрәк тавыш җыюына карамасан, сайлаучылар шурасындагы делегат санының әз булу аркасында җиңүгә ирешә алмады. Илдәге 2008 һәм 2012 елгы ил башы сайлауларында Барак Обама җиңү яулады. 2016 елда исә беренче хатын-кыз намзәт булган Хиллари Клинтон да җиңүгә бик якын иде. Илнең иң бай кешеләреннән берсе булган Дональд Трамп исә бик кырыс кампания алып барды. Трамп 8 ноябрь көнне узган сайлауда тавыш саны ягыннан Клинтоннан артта калды, ләкин критик штатларда җиңде һәм сайлау комитетында 304 делегатның яклавын алды. 45-нче Америка ил башы буларак Ак йортка кергән Трампның 2020 елгы сайлауда югалтуы исә ил тарихында күренмәгән вакыйгаларга китерде. Трамп 2020 елгы сайлау нәтиҗәләрен башта кабул итмәде. Үзен хуплаучы сайлаучылар белән Конгресс бинасын басты. Демократ партия әгъзаларына һәм иммунлы хезмәткәрләренә һөҗүм итте. Конгресс бинасыннан корал тавышлары ишетелде. Вакыйгаларның үсүеннән артуыннан соң вице-президент Майк Пенс белән берәттән алдынгы җумһуриятчыларны яклавын югалткан Трамп бер вакыттан соң җиңелүен кабул итәргә мәҗбүр булды һәм вазифаны Джой Байденга тапшырды. Ачылган тикшерү эшләренә каршы 4 ел буе көрәшкән Трамп 2024 елның 5 ноябрендә кабат кандидат булды һәм икенче тапкыр Америка ил башы итеп сайланды. Дональд Трамп икенче ил башы чоры башында качакларга каршы чараларны үз эченә алучы коронамәләргә кул куйды. Кытай белән берәттән АКШның сәүдә балансы дефициты булган илләргә тарифларны арттырган, Америка ширкәтләрен илгә инвестиция кертергә, НАТО әгъзаларын да саклану чыгымнарын күтәрергә арттырырга мәҗбүр иткән Трамп, Израильнең Газадагы геноцидын булдырмый кала алмады. Меңнәрчә гаепсез фәлистинне якты дөньядан киткәннән соң, халыкара җәмәгатьчелек ясаган басымнар белән эшкә керешкән Трамп хәзергә тиз бузыла алмаучы утны туктату килешүен генә төзи алды. Дөнья бокс тарихының Мөхәммәд Али белән бергә зур исемнәреннән булган Джозеф Уильям Фрейзер 2011 елның 7 ноябрендә
67 yaşında vafot buldu. Kişi hem şidamlığı bilen biretten kıraşı stili bilen tanılgan Joe 1971 yılda Gasır maçında Muhammed Ali'ni jingen birinci boksçu buldu. 1970-73 yıllarda ağır ölçemde boks dünya çempiyonu derecesini yürütken Fraser 1975 yılda uyuşturulgan maçta Muhammed Ali'ye jengildi. Мен еллыкның беренче ширеге. Türkiye dünyanın yıldızları. Muhtaram tamaşar, Halkara münasebetler bilgisi, fenler doktoru Cemil Doğaç İpek yazmasına negizlenip eserlengen Türkiye dünyanın yıldızları topşu tizmemizden bugünkü çağrılışında Türk İmparatorluğundan bugüne kadar Dimeşk'nin ruhi köpürü Abdülgani Nablusi temasına toxtalып uzabız. Ғасырлар элек Димешк урамларында яшәгән Суфийның авазы бүген дә әле һаман өмет уята. Түрк императорлыгы чорындагы Димешкта яшәгән Суфи Абдул-Гани Наблуси әсәрләре һәм фикерләре белән узганлык белән бүгенге көн арасында яктылык чәчүче күңел султаны. Оның тормыш хикәясе һәм мирасы бер тик ислам дөньясы өчен генә түгел, Төркия төрек мәдәнияте өчен дә тиңсез, уникаль кыйммәткә ия. Абдул-Гани Наблуси 17-нче гасырның 2нче яртысыннан 18-нче йөз башларына кадәрге төрек дәврендә Димешкта туып үсә. Түрк идарәсендәге Димешк, гарәп, төрек һәм фарсы телләрендә сөйләшә торган галимнәр бергә яшәгән урын була. Уртак ислам үзенчәлеген йөрткән космополит үзәк була. Наблусиның гаиләсе һәм белем алуы да шушы күп кырлы мохиттан тәэсирләнә. Яшь чакта мәдрәсә белемен алып, мөдәррислек дәрәҗәсенә ирешә һәм Димешкның Әмәвия мәчетендә дә дәресләр бирә башлый. Ул экзотерик фәннәрдә абруйлы булганда, аның күңеле суфичылыкка омтыла. Наблуси 20 яшына җиткәнче үк суфичылык юлында камиллаша башлый. Ул чордагы 2 зур суфи мәктәбенә, Нахшибәнди һәм Кадири мәктәпләренә йөри. Йөрәге хакыйкать эзләгән шәр дәрвише буларак, дөнья эшләре эчендә дә үз гомерен рухилыкны саклап калуга багышлый. Наблусиның суфилык аңлаешының үзәгендә бөек суфи Мухиддин ибн Арабиның тәгълиматлары урын ала. Ибн Арабиның вәхдәти вүҗүд бар булуының берлеге доктринасын үз чорына һәм төрек ислам географиясына карап аңлатып, шушы тирән хакыйкатьне халыкка аңлаешлы итеп күрсәтергә тырыша. Ул Шейхул Әкбәр ибн Арабига юнәтелгән каршы төшүләргә батырларча яклау күрсәтү белән игътибарны җәлеп итә. Кайбер консерватив даирәләр үзен шушы караштар аркасында тәнкыйтьләсә дә, Наблуси үзе дөрес дип белгән юлдан тайпылмый. Абдул-Гани Наблуси тамырлары гарәп мәдәниятендә булса да, әсәрләре белән төрек суфи юласына да көчле йогынты ясый.
Kalemi Ibn Arabi bilen biretten, Türklerinin büyük sufileri bilen de uşaşı. Mevlana Jalaleddin Rumi'nin tagrimetlerine bulgan мәхәббәте белән Мәснәвигә кагылышлы анlatmalar яза, сема һәм мусики кебек мәүләви юлысының элементларыннан торган суфичулык гамәлләрен чын күңелдән яклый. Берәүшле Навлуси Ибн Арабиның матурлык һәм мәхәббәт турындагы теоретик назари фикерләрен Мевлананың шигырьләре, шигърияты һәм рухы белән сугарып, суфичулыкның гарәп һәм төрек якларын берләштерүче рухи күпер вазифасын башкара. Димәшк Навлуси дәврендә Türk İslam мәдәнияты географиясының аерылгысыз өлеше була. Борынгы Димәшк идарәсендә төрекләр була һәм рухында исламның глобаль дөнья күләме кыйммәтләре сугарылган. Урамнарында төрек җыналып гарәпчә хәтле төрле телләр ишетелә. Bir мәчетнең ишек алдында төрле яклардан кешеләр иң гыйбадәт итә. Шуңа күрә Навлусины бары тик гарәп галиме дип санау ялгыш булыр. Ул Türk İslam мәдәнияты атлысы эчендә үскән. Türk мәдәният майдарының суфи булып күренгән. Барыбызның уртак мирасы булып саналган йөрәк тибрәтүче була. Абдулгани Навлуси 90 еллык гомерендә үзеннән соң 200 га якын әсәр калдырып, 1731 елда вафат була. Иң күп беленгән әсәрләр арасында ислам дөньясында гасырлар буе укылган киң кырлы төш Юрау намәсе тәгъбире белән төрек җирләрендәге изге урыннарны аңлаткан сәяхәтнамәләрне санап узарга була. Навлусиның китаплары Госманлы җирләрендәге тәккә һәм мәдрәсәләрдә кулдан-кулга күчеп йөри. Бик күп суфи Ибн Араби һәм Ибн Фарид кебек элеккеге осталарын Навлусиның аңлатмалары нәтиҗәсендә танып ярата. 1731 елда 90 яшендә вафат булган Навлусины соңгы юлга озату җыены Димәшктә күп кеше катнашында уза. Гарәпләр, төрекләр меңләгән яратканы бер йөрәк булып соңгы юлга озата үзен. Мәйете гомер буе хөрмәт иткән Шәйхүл Әкбәр Ибн Араби хәзрәтләренең төрбәсенең янына җирләнә. Шушы янашыдагы ике кабер, ике күңел султаны арасындагы гасырларга сузылган рухи багланышның символы кебек була. Ләкин бүген Навлуси туган һәм хезмәт иткән җир зур җимерелү алтында тора. Сүриядә 10 елдан артык дәвам иткән сугыш бары тик җаннарның гына түгел, гасырларның берекмәсе, рухи хәзинәләрне дә юкка чыгарды. Мәчетләр, төрбәләр, китапханалар юк ителгән чакта ничаклы кыйммәтнең өсте тузан белән капланды. Димәшнең ул борынгы рухи атмосферасыннан бик әз нәрсә калды. Сугышның кара болытлары кайчандыр төрек байрагы астында балкып торган, ул тыныч күк йөзенә зыян китерде. Югыйсә үз вакытында төрек ислам цивилизациясе шушы җирләрдә кешеләрнең күңелләре, йөрәкләре арасында көчле рухи күпер вазифасын башкара иде. Төрле милләтләр һәм мәзһәбләр төрек ислам байрагы астында тынычлык эчендә бергә яши. Мәчетләр, чиркәүләр һәм синагогалар бер үк бистәдә урнашкан иде. Навлусиның толерантлык дөньясы да шушы цивилизацияның чагылышы иде. Димәшктән Истанбулга кадәр җәелгән кардәшлек мөхите бүгенге Сүриядә бик нык көтелгән һәм өмет ителгән шартлар. Навлусиның мирасын саклап калу безнең ата-бабаларыбыз төзегән рухи күперләрне саклау дигән сүз. Әгәр дә без бабаларыбызның Димәшк, Багдад һәм Сараевода урнаштырылган мәхәббәт бәйләнешләренең, күңел багланышларының бүген дә безгә юл күрсәтүен телибез икән, без бу кыйммәтләрне саклап, чын күңелдән кабул итәргә тиешбез. Абдулгани Навлусиның исеме һәм әсәрләре тузанны киштәләрдә онытылмаска, мәктәпләребездә, сөйләшләребездә, яшьләребезнең акылында һәм йөрәгендә яңадан торгызылырга тиеш. Аның каберен, төрбәсен, кул язмаларын һәм хатирәсен, истәлеген саклап калу безнең тарихыбыз һәм цивилизациябыз алдындагы бурычыбыз. Бүген Сүриядәге хәрбәрләр арасыннан рухи күперләребезне җимермәгез дигән тавыш яңгырый. Абдулгани Навлусиның тормышы һәм тәгълиматлары шушы авазның гәүдәләнеше. Аны тану, аңлау һәм мирасын саклап калу бу үткәнгә
doğruluqna түгел, киләчәкне саклауда. Muhtaram tongshar, xalqaro munosabatlar bilgichi fanlar doktori Jamil Duach Ipakning yozmasida negizlanib azillangan topshu tizimimizning kelasi yaralishida uchrashuv umidi bilan esan imen bo'lamiz. Türkiy dünyanın yıldızları. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radyo Sedaye Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turchia. Esta es La Voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Türkiye. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye رادیو خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdje Radio Glas Türkiye. Gidan Radio Muryat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, Sauti ya Turkiye. Este é Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Ovozi Radyosu. It Türkiye Hangi Radyo'ya? Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Muhtaram tamaşalar, Türkiye Ovozi Radyosu'nun tatar tilindagi topshirlari shushining bilan oxirina yaqinlashdi. Topshirlarimizni Yerchan, internet ham kasa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha tinglaysiz. Bizning programma har kun Turkiya ham Qozon vaqti bilan kunduzgi soat 2 da 19 metrli qisqartiliqning 15360 kHz-ligida Turksat 3A ham Turksat 4A yerishni bilan www.trtdinna.com internet adresi osha Vot is radio kanalidan topshirdi. Yarta soatlik topshirlarimizdan qabatlavun Turkiya ham Qozon vaqti bilan soat kechki 8:40da 42 derece kun chig'ish yo'nalishidagi Turksat 3A ham Turksat 4A yerishlari bilan www.trtdinna.com internet adresi osha ham kasa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha Vot West radio kanalidan tinglaysiz. Topshirlarimiz turunda uy fikrlarigiz ham kengash taqdimlaringizni kutib qolamiz. Muhtaram tomoshabinlar, bizning adres lotin harflari bilan PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06 443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Eliga biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.